Бүгінше шаптығына іш алып барыла. Бүгінгі күнде Башқұртстандығына алсақ та, шушы төбәк тарихын, татар аулары, Башқұртстанның татар ауларының тарихын үйренушілер бойынша 500-ден артық хизмет бастырылды. Шуңа күрә, менә бүгінгі күнде ул актуаль мәсьәлә, төбәк тарих, бөтен Россия күләмендә төбәк тарихчыларын җыенын уздыру. Шул уңайдан менә шушы 2 көн дәвамында 29 һәм 30 октябрь көннәрендә Казан Милли мәдәният үзәге бинасында бөтен Россия октябрь һәм 30 октябрь көннәрендә бөтен Россия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җыены узачак. Димәк, программага килгән вакытта 2 көн дәвамында беренче көнне әлбәттә инде шушы безнең 41 регион катнашында 150 катнашучыбыз төбәк тарихын өйрәнүче, русча әйткәндә краевед җыелачак. Беренче көн әлбәттә Казан белән һәм Казанның Миллилык музее белән таныштыру экскурсия булачак. Һәм шушы Татарстан Республикасының Фәннәр академиясының Шиһабдин Мәрҗани исемендәге тарих институты һәм Татарстан Республикасының энциклопедия институтының хезмәткәрләре һәм җитәкчеләре белән берлектә Россия Ислам университеты хезмәткәрләре һәм җитәкчелеге белән берлектә түгәрәк өстәл оештырыла. Һәм кичке якта менә безнең белән бүген дә ул биредә Башкортстан Республикасында Чакмагыш районындагы Касыйм Юсуповның үзенең төбәгенә, ауларына багышланган зур хезмәтләр бастырылып чыкты. Менә аның җитәкчелегендә Чакмагыш районының мәдәният хезмәткәрләре белән катнашында аның Касыйм Юсуповның китапларының презентациясын оештыру булачак. Һәм 2-30 октябрь көнне инде форумның пленар утырышы. Шушы форумның пленар утырышыннан соң шушы утырышның актуаль мәсьәләләренең берсе бүгенге көндә бөтен Россия күләмендә, аннан инде һәм киләсе елларына ул ил күләмендә дип аталыр совет утырышы. Координацион совет төбәк тарихчыларын берләштерүче. Ул димәк, форумның пленар утырышы сәгать 9-дан 12-гә хәтле. Төбәк тарихын өйрәнүчеләр советы утырышы сәгать 3-тән 4-гә хәтле. Һәм шуның арасында безнең Фәүзия апа Бәйрәмованың ана китабын презентациясе булачак. Ул презентациялар турында Марсель Фкач әйтеп